Ландыш Әбударова. Умарта. Дөньяда өйрәнер нәрсә бетмәгән. Инҗибикәнең улын ышандырыр дәлилләре бетеп килә. Кирилеге генә калган иде. Шундыкта бит аның Камиле барыбер көтүче булачакмын дип юньле башлы укымый да иде. Нәфисәне бер күрүгә арттан алга әйләндереп куйган кебек булды. Бүген әнә галим булачакмын дип тора. Әни, мин аңа өйләнәчәкмен. Нәрсә? Өйләнәчәкмен? Ничек итеп? Гомер буе әпә булып яшәрсеңмени? Инҗибикәнең зихене аяз көн кебек ап-ачык иде. Юк, алай яшәмәм. Әпәләнмәс өчен минем үземә үзгәрергә кирәк. Шулай диде дә, туп-туры итеп әнисенең күзләренә карап тора башлады. Буларны Камил уйлап әйтмәде. Әнисенең игътибарын читкә юнәлтүе идеме, әллә юри тагында кытыртасы килдеме, әмма теле ни сөйләгәнен колагы ишеткәч кенә аңына килде. Өйләнү турындагы сүзләрен әнисенә уйлап бетерергә калдырып, ул җөмләсенең үземә үзгәрергә кирәк дигән өлешен аерып алды. Тел шартлатырлык ачыш ясады ул үзе өчен. Үз ачышына үзе шок катып торганда, кинәт әнисе кычкырып җибәрде. Карама миңа алай иттереп, шайтан алгырым алай. Газизаның мин синең. Һәм ишетсен колагың, бу эшеңне туктат. Бүген Зарифа кулына эләктең. Алга таба аның күзеннән ычкынырмын димә. Инҗибикә дөрес әйтә. Зарифа белән сак кыланырга кирәк. Камил шулай итте дә. Дөресрәге, үзе Атлыбикәнең корбаны булганчыга кадәр. Авылның сарык көтүе чираты үзләренә җиткәч, Камил таңнан торып көтүгә чыгып китте. Иртәнге 5-тән көндезге 10-га кадәр вакытын үткәрә алмый тилмерде. Имеш, көтүче булачакмын дип, мыскыллы елмайды ул эченнән генә. Ярый әле көн әйбәт, яңгырлы түгел, кояш кыздыра. Оннарда көтүне күл буена алып килеп ишертеп, төякләтергә кирәк иде. Камил сарыкларны шул якка таба борды. Тегеләре үлән кетердәтә бурыннарын җиргә төртеп бара башлады. Узакламый килеп тә җиттеләр. Күлнең пеләшләнеп беткән ярына килеп төртелүгә ял итеп алырга вакыт җиткәнлеген аңлагандай, көтү бер тирәгәрәк укмашып тукталып калды. Камил дә калкурак урын сайлап, кояшка аркасын куеп, җиргә сузылып ятты. Таңнан торуы үзенекен иткән иде. Кояш нурлары аркасын җылытып, үзе сарыкларның мыш-мыш сулаганнарын, камышлар арасында ара-тирә бака бакылдаган, үлән арасында чикерткә сайраган тавышларны тыңлап ятып, йоклап та китте. Шул арада төш күрде. Имеш ул бала чактан ук хыялланганча чын көтүче икән. Иртә таңнан кичкә кадәр. Көн саен бер көтүче генә булгач, сарыклар аңа ияләшеп беткәннәр. Камил аларга бер генә карап куя янәсе. Тегеләре шунда ук нәрсә эшләргә кирәген аңлап үти икән. Үзләре белеп ашап килә, ятып ял итә, тагын ашарга китә. Шулай көннәрдән бер көнне көтүче сарыкларын төякләтеп, кыенып чыгарга уйлаган имеш. Күк йөзе зәп-зәңгәр, тирә-як ямь-яшел, күл өсте көзге кебек шып-шыма икән. Күлнең аръягындагы камышлар да тип-тигез рәт булып үсеп утыра. Камил өст киемнәрен салып, күлгә чумим дип тирән итеп сулыш алган гына иде, шул чак камышлар арасыннан йөзеп килгән бер сылу кызны күреп туктап калды. Шундый сәер итеп йөзә кыз, әйтерсең лә куллары белән түгел, ә балык кебек койрыгы белән генә ишеп бара. Камилне күргәч, ул туктап калды. Шактый озак карашып тордылар. Гипнозлы ахры дип уйлый Камил. Үзе бирешмәскә тырыша. Карашын кыздан аермакчы була, ләкин ничек кенә тырышса да барып чыкмый. «Коткар мине моннан!» ди шул чак кыз. Камил инде үз-үзен аңламыйча суга ташланмакчы була, ләкин шул мизгелдә аягыннан нәрсәдер уралган кебек абынып егыла. Караса, аякларына йылан уралган. Йыланны күрүгә ул кыз турында онытып шәбәләнә башлый. Шәбәләнгән саен йылан аны ныграк урый, менә инде биленә җитте, кулларына үрмәли. Шул чак Камил йыланның бугазыннан эләктереп ала. Йылан гипнозлый белә диләр. Күзләренә карамаска кирәк дигән уйны истә тотып, ул күзләрен чытырдатып йома. «Шәбәләнмә, ул сине коткарырга тели» дигән тавыш ишеткәндәй була. Әллә ичке тавыш шулай дәшәме? Камил инде булар турында иркенләп уйлый алмый, ләкин күлдәге теге кызның юкка чыкканлыгын абайлап кала. Йокла,
Теге кыз йылан булып уралган икән бит. Ул инде сул аягын селкетә дә алмый, йылан аны хәрәкәтсез итмәкче була. Менә инде ул аягының тез тиңентен сизгерлеген югалтты. Ул арада йылан аның муеныннан урап алды, туп-туры күзләренә карап тора. Камил шыбыр тиргә батып уянып китте. Сул аягы үтереп авырта иде. Караса, чыннан да йылан уралган. Йыланны күрүгә Камилнең йөрәге меңнәрчә тимер кыйпылчыгына вакланып, бөтен тәненә таралгандай булды. Һәм тешеннән айнып бетмәгән Камил ни сәбәпледер күлгә борылып карады. Күл өстендә беркем дә юк. Ул тип-тигез булып җәйрәп ята. Ә менә йылан чын. Дөрес, тешендә ул күпкә зурак иде. Каракүлдән ерак түгел генә 9-10 чакрым ераклыктагы Имәнәй авылында туып үскән булса, йылан күрдем дип ул кадәр үк кыелып төшмәс иде Камил. Имәнәйдә тузбашлар урам уртасында кояшта кызынып ята дип сөйлиләр. Ә менә Каракүлдә бик сирәк кешеләрнең генә аларга юлыкканы бар. Шуңа да Камил үзенең аягына нинди йылан уралганын да белми, тузбашмы, кара йыланмы? Карасы чага диләр. Камилнең уянганын сизеп, йылан да хәрәкәткә килде. Әмма һөҗүмгә ташланмады, ысылдап егетне өнсез итмәде. Камилнең төшендәге куркуын өнендәгесе алыштырды. Дөресрәге, өн белән теш буталды. Төшендә аңа кемдер «Шәбәләнмә, ул сине коткарырга тели» диде бит. Камил нигәдер төшенә ышанды. Башка чара юк иде. Ул селкенмичә дә, кымшанырга да кыймыйча утыра бирде. Аңа уйларга, белгәннәрен искә төшерергә вакыт кирәк иде. Бәлки әле алайык куркыныч янамыйдыр да. Камилнең кинәт торып утыруын сарыклар да күреп алды. Берсе арты берсе гаҗәпләнү билгеләре чыгарып, алар көтүчеләренә карап катты. Ара-тирә бәрәннәренең генә «бә» дип сузганнары ишетелә иде. Бераздан егетнең колагына башка тавышлар да керә башлады. Аның йөрәге кыйпылчыклардан кабат җыелып, хуҗасын бу дөньяга кабат кайтарып килә иде. Әнә, күкне ярып кызгын кычкырып үтте. Авыл яклап искән җил тәгәрәп килде дә, шыгыр-шыгыр тавышлар чыгарып, камышлар арасына кереп югалды. Кайсыдыр бәрән бәэлдәгән тавыштан куркыпмы, бер бака чулт итеп суга сикерде. Ә йылан җай гына Камилнең аягына уралган көйгә ятуында булды. Көтүче егетнең аягы инде уеп, берни сизмәс хәлгә килде. Әмма ул куркуын җиңгәнче шактый вакыт узды. Аягын тыйымламау кебек хис тә бик авыр тәэсир итә иде. Шуңа да аның куллары үзеннән үзе йыланга үрелде. Башыннан тотып сүтсәм, дөресрәк булыр дип уйлады ул. Һәм йыланны тамагы турысыннан тотып тарта башлады. Йылан шунда ук боҗраларын бушаткандай итте, бераздан бөтенләй йомшарып, сузылып төште. Камил уң аягына торып басты. Сулы үтереп сызларга кереште. Әмма аңа игътибар итеп торыр хәл юк иде. Йылан бөтен буенча сузылганда метрдан артыграк озынлыкта булып чыкты. Карашлар очрашкач, йылан телен чыгарып алды, әмма ысылдаган тавышы ишетелмәде. Камил аны җиргә куеп төрә башлады, тегесе каршылык күрсәтмәде. Төреп куйгач, 30-40 сантиметр диаметрлы боҗра килеп чыкты. Әле кайчан гына үләмме, каламмы дип куркуы белән көрәшеп утырган егетнең күзләрендә җиңү шатлыгы бийде. Йылан белән бавыгып, ул үзе янына кеше килгәнне дә сизмәгән. Тояк тавышына игътибар итеп, башын күтәреп караса, үзеннән 20 адым чамасы гына Зарифа апасын күреп алды. Килеп җитсә, йыланны күрәчәк. Ә аннан соң Зарифәгә күрсәтмәү яхшырак икәнен аңласа да, Камил йыланның кайсы мизгелдә уянып хәрәкәткә киләсен белми иде. Шуңа күрә дә әллә нинди планнар корырга өлгермәде. Бары тик Зарифәгә таба 2-3 адым ясый алды. Көтүчеләргә сәлам. Исәнме, Зарифәттәй? Буламы? Була. Менә шулай кыска гына сөйләшеп кутылмакчы иде Камил. Әмма Зарифәдән алай гына кутылырмын димә. Ферманыкылар бер хәл, авылныкыларга кагыласы булма. Этлекләреңне беләм мин синең. Күптән күзәтеп йөрим, дип кисәтте ул. Юк инде, Зариф апа, кирәге бар, дип сер бирмәскә тырышты егет. Кая суың юкмы? Тамак кипте, дип тегесе китәргә ашыкмавын белдерде. Камил тал төбендәге сумкасыннан иртә белән әнисе термоска җимешләп ясап җибәргән чәен алырга атлаган гына иде,
Зарифа йыланны күреп алды. Дөрес, аның нәрсә икәнен танымады әле. «Бу нинди тәлинкә тагын?» – дип сорады ул. Түгәрәк тәлинкә булып, йоклап яткан йыланга текәлеп карап. Улмы? Юк, берни дә түгел. Кая, монда бир әле, карыйм әле. Белмим, монда ята иде ул. Малаяктыгы китер монда дим. Кара күл буенда теләсә нәрсә аунап ятмый, дип үз сүзендә торды күпне күргән Зарифа. Камил аптыраганнан, ни булса шул булыр. Моннан күпме ныграк яшәргә тырышсаң, шуның кадәр күбрәк бәйләнәчәк дигән фикер белән йыланны боҗра килеш учына алды да тәлинкә кебек итеп Зарифәгә китереп тоттырды. Тегесе юешләнеп торган салкынча тәлинкәне кулына алуга чырылап кычкырып та җибәрде. Үзен кузгатулары йыланга да ошамады билгеле, ул да кинәт турайып, бер мәл һавада асылынып торды да җиргә егылып төште. Зарифәнең шулай ук күпне күргән аты кота алынып арт аякларына басты һәм хуҗасын чиеп төшереп, кушаяклап чаба башлады. Сарыклар мондый күренештән кая барып бәрелергә белмичә, берсе өстенә берсе өелде. Зарифа дөпелдәп егылып төшүгә бер мәл тында ала алмый торды. Ул әллә ат өстеннән егылып төшкәнгә гарләнеп, әллә авыртудан ыңгырашып ята иде. Йылан исә күптән инде үлән арасына шуышып кереп, күздән юк булды. Камил генә нишләргә белмичә аптырап калды. «Кулыңны бир! Үләм!» – дип сузды Зарифа. Камилгә жан керде. Хәзер, Зарифа апа, басаласыңмы? Берәр җирең сынмадымы?» «Сынмаган җирем юк бугай», – дип зарлана Зарифа Камилнең иңенә таянып торып басты. Уфылдаса, аңгырашса да, хатынның сыңган иткән җире юк иде. «Бәхетең малаяктыгы, үзеңне дүрткә бөкле идем». «Соң, Зарифа апа, минем ни гаебем бар?» «Кем гаепле?» – дип акайды тегесе. «Син үзең?» – диде Камил күздә йоммыйча. «Зарифа апа, кирәкмәгән җиргә үзең күп кысылып йөрисең. Көтүне таратасың хәзер». Зарифа үзеннән өлкәнрәкләрнең сүзенә колак салгалаштырса да, яшәрәкләрне бөтенләй санга сукмый. Ни өчендер ул үзен гел хаклы дип өйрәнгән хатын иде. Монда тәрбиясендә ата кайышда татып карамаган маңка малайның аңа каршы дәшеп торуын күргәч, өстәвенә шул малай алдында ат өстеннән мәтәлеп төшеп, егылып та яткач, бөтенләй шыгырыннан чыкты. «Нәрсә дидең?» – дип ажгырып, Камилне изүннән эләктереп алды. Зарифа өчен балачага булып тыелган Камил буй җиткергән пәһлевандай егет иде. Ике куллап килеп ябышкан әлеге олы хатынны бер кулы белән этеп кенә куйды. Тегесенең генә көчсезлеген таныйсы килми иде. Итек кунычындагы чыбыркысына тотынды. Камил чыбыркы бавы сызгырып килгән шәпкә очыннан эләктереп алды да, хатынны үзенә тартып китерде һәм янә җиргә егып салды. «Зарифа апа, хәзер үк тынычланмасаң, гипнозлыйм да бөтен эш сереңне алып бетерәм», – дип бер генә җөмлә әйтте ул хатынга. Тегесе тишек шар кебек шиңеп кенә төште. Яшәрер нәрсәләре күп булмаса да, Энҗебикә малае белмәскә тиешле сере бар аның. Кайчандыр Камилнең мәрхүм атасы да Зарифәне шулай бер кулы белән генә егып салган иде. Дөрес, ачу белән түгел, назлар өчен. Күл буендагы җиргә дә түгел, ә мунча ләүкәсенә. Энҗебикәнең Зарифәгә ачу саклар сәбәбе булса да, ул буларны берәүгә дә белгертмәде, эшенә йотты. Менә бүген Камил шушыларны белеп алса, Энҗебикә Зарифәнең телен үзеп алып этенә ашатачак иде. Менә шушылар ирдәүкә хатынның кикреген шиңдерде дә инде. «Булдыным, аңладым, җибәр. Монда булган хәлләр миннән чыкмас, синнән дә чыкмасын», – диде ул торып, өстен кагыштырып. Һәм артык сүз әйтеп тормый гына атын эзләргә китеп барды. Арттан караганда килеш-килбәте белән дә ирләргә охшап барган бу хатын канатларын сөйрәп барган ата казны хәтерләтә иде. Шулай итеп, Камил туган авылында тулы ирек яулап алды. Аны инде авылда атасыз бала дип, сүз белән дә, мөгамәлә белән дә кимсетүчеләр калмады. Кечкенәдән әтисе белән әнисе, абыйларының иркә кочагында үссә дә, Нәфисә үзенең авылы барлыгын, ул авылда башка кешеләрнең яшәгәнлеген, хәтта ки өйдәгеләр сөйләшкән, аларның холык-фигыльләренә кадәр бик яхшы белеп бетергән иде. «Абый, кешеләр нигә тик торганнан сөйләшмәс булалар?» – дип, Илсур абыйсының, Илнурының да башын катырып бетерә иде элегрәк. Тегеләре җаваптан кача, дөресрәге, сеңелләреннән нәрсә дип җавап бирсәләр дә,
ялгыш булачагын аңлаганга күрә, дәшми калу ягын карыйлар иде. Нәфисә үзенең ялгызлыгын кайчан аңлагандыр, ләкин көннәрдән бер көнне аның җанында ниндидер бер ак тап пайда булды. Ул көннән-көн зурая иде. Шулай, декабрь айында ук башланып киткән бураннар аркасында авыл халкы капка төпләреннән ары бик кирәкле йомыш булганда гына китеп йөргән көннәр иде. Нәфисә иртән торуга тәрәзәгә килеп капланды. Урам тәрәзәсеннән каршы якта яшәүче Миңнегали бабайларның өе күренми дә диярлек. Төне буе улаган буран өй кыегыннан тигезләп көрт салып киткән. Әле дә ябалаклап, тын гына кар явып тора. Нәфисәнең җанындагы теге ак тап урамдагы аклыкка тоташкандай булды. Кыз белән әнисенең мал янында, абыйсының мәктәптә булуыннан файдаланып, тиз генә аягына киез каталарын киде, өстенә мамык шәлен бөркәнде дә урамга чыгып йөгерде. Ул башта көлә-көлә кар кертләрен йыра-йыра чапты. Аннан соң бу аклыкның чиген табасы килеп ашыга башлады. Өеннән ераграк киткән саен җанындагы теге ак тап гүяки тышка чыгар юл тапкандай башта акрыңна саркый, аннан соң ярсып-ярсып ургый башлады. Аның күңелен бер юлы сагыш та, шатлык та биләп алды. Ул инде көлми иде. Аның күкрәгеннән нәни кызларга хас булмаганча улауга охшашлы бер тавыш чыга иде. Нәфисә чаба-чаба ничек итеп урам башына җиткәнен, бираздан инде авылны да чыгып китүен сизми калды. Кинәт туктап, тирә-ягына күз салганда, бөтен тирә-ягы тынык кына аклыктан тора иде. Ул күккә карап бер урында әйләнә башлады. Ул үзе тик тора, дөнья әйләнә кебек тоела. Битенә, кирфекләренә, шәле астыннан чыккан чәчләренә тәнкә-тәнкә кар төшә. Ә ул аларны сизмичә әйләнә дә әйләнә. Тотынырлык бер тап юк. Бөтен дөнья ак кына иде инде хәзер. Ул үзе шушы аклык эчендә бер нокта иде. Ул үзе генә тотына ала иде. Шушы минутта 10 яшьлек кызның аңы күк капусы белән ачылып китте. Шушы минутта ул үзенә үзе генә хуҗа икәнлекне аңлады. Моңа кадәр Нәфисә әти-әнисе авыл акылы белән яшәгән. Моннан соң Нәфисә үзенчә яшәячәк. Өйдәгеләргә дә шулай диде ул. Капкаларны япмагыз. Мин үзем теләгән вакытта чыгып, йөреп кайтачакмын диде. Ни гаҗәп, аңа әтисе белән әнисе дә, хәтта абыйсы да каршы килмәде. Алай гына да түгел. Илнур аңа чаңгыларын бүләк итте. Нәфисә бигрәк тә бураннардан соң чыгып, йөреп кайтырга гадәтләнде. Ерак китми үзе. Буранлы озын төннең иртәсе җитүгә, аның күңеле тыелгысыз рәвештә шул аклыкка ташлана. Авыл тирәли чаңгы эзләре сала-сала керт йыра-йыра йөргәндә, аның шулай ук бураннан соң эзләнергә, иснәнергә чыккан куян, төлки ише җәнлекләргә юлыкканы булды. Андый вакытта туктап, карашып торалар да, берни булмагандай юлларын дәвам иттерәләр. Еш кына Нәфисәне песнәк, чыпчык, сайыскан һәм кара бүрек кебек кошлар озатып бара. Үлеп ярата кыз шушындый көннәрне. Фатыйма белән Мостафа төпчек кызлары шулай юанып йөргән арада ут ятып, берсе тәрәзәдән, икенчесе капкадан күзен алмаса да, аны-моны сиздермәделәр. Бәхеткә артык озакламый иде Нәфисә. Алай-болай көттерә калса, абыйсы теләсә кайсы мизгелдә сеңлесе калдырган чаңгы эзенә басарга әзер иде. Ә бураннар күп булды ул елны Каракүлдә. Хәтта март башында да үтәли җилләре белән кар сибереп уйнады кыш. Китмәскә килгән кебек тоелса да, календарда көннәр язга таба авышкан саен чигенде үзе. Аның каравы язы да дөбердәп, дулап килде. Төрле яктан камап алган ташу күперләрне дә ишеп китеп, Каракүлне олы дөньядан аерып куйды ул язны. Ташу көннәрендә авыл халкының колагы да, йөрәге дә үтә сизгер була. Алар шаулап кар эргәнне, кар суларының бергә җыелып тулышканын, ташу белән төшкәнен күреп ишетеп кенә калмый, ә гүя үз тәннәре аша үткәрә. Салкын, йөгрек кар суы бөтен тәнгә тарала. Йокымсырап яткан канны әйдәкләп куа башлый. Яш шаукымын тойган беренче күзәнәк уянуга, Каракүлдә туып үскән кеше һичшиксез урамга ашыга. Бираздан ул күзәнәкләр бихисап булып берләшә дә, бер җан, бер тән булып укмашкан хәлдә ташу карарга китә.
Ихатадагы атларга кадәр колакларын шымрайтып, ташу көткәнне тыңлый Каракүлдә. Атларга да кинәт килә ул өн. Хайванкай җирдә яткан саламны элеп кабарга иелгән җиреннән башын кинәт чөеп җибәрә дә, башка айгырлар, алашалар, бияләр һәм колыннар ишетерлек итеп кешнәп аваз сала. Озакламый безнең юеш иреннәребез яшел үләнгә кагылачак. Озакламый безнең танауларыбызны яңа гына тишеп чыккан үлән исе иркәләячәк дип хәбәр итә ул җирне күкрәтеп ташу төшүен ишетүгә. Каракүлдә яз әнә шулай иң элек җирдән килгән өн булып аваз сала иде. Бакча артында Нәфисәгә дигән йортына ишек куеп ята иде Мостафа. Колагына тынык кына булып килеп кергән гүләү тавышын шунда ук таныды. Таныды да, аны-моны уйлап өлгергәнче ике атлап бер сикрә-сикрә урамга чыгып йөгерде. «Фатыйма! Ташу төшә!» дип кычкырды ул үтеп барышлый гына. Үзе белән көрәк тә эләктерде. Инеш ярларыннан чыкмасын өчен кар ярырга кирәк булуы бар. Фатыйма да өстенә юка пәлтәсен кия-кия, аягына галушларын гына элеп, ире артыннан йөгерде. Авылның өч урамыннан да инешкә таба көрәк, сәнәк тоткан кешеләр йөгерешә иде. Һәр кемнең күңеле шат. Ташу алар өчен чын мәгънәсендә яңа ел, яңа тормыш башлануны аңлата иде. Яңа ел башланганда бергәләшеп ташу төшкәнне күзәтү, ташып аккан суга карап теләкләр теләү Каракүллеләрнең элеккедән калган һәм бер кайчан да үзгәрми торган гадәте иде. Ирләр көрәкләре белән йырганаклар йырганда, хатыннар ташуга карап эчтән генә теләк тели. «Нәфисә!» дип уйлады Фатыйма. «Илсур, Илнур!» диде соңыннан. «Камил!» диде Инҗебикә. «Сәламәтлек!» диде Хәләфнең хатыны. «Иминлек!» диде Закинеке. Бу сүзләргә аларның аналарча кайгыртулары да, изге теләкләре дә сыйып беткән иде. Ләйлинур түткәй учларын кушырып, дога кылырга керешкәч, хатыннар да аңа иярде. Аты өстеннән төшмичә генә Зарифә дә амин дип битләрен сыпырды. Коръәндә дә, колхоз уставына да язылмаган, беркем тарафыннан өйрәтелмәгән әлеге гап-гади йола Каракүл халкының еллык сәгатен киләсе ташуга кадәр көйләп куя иде. Бары тик Каракүлнеке генә булгангамы, бернинди кагыйдә, тәртип һәм мәҗбүрият белән шикләнмәгәнгәме, ул һәркемгә рәхәтлек, җиңеллек кенә китерә иде. Аны хәтта авыз тутырып йола дип атау да дөрес түгел. Ул бары тик шулай гадәткә кергән. Ташуның нинди булуына карап, Каракүл халкы елның ничек киләчәген дә чамаларга өйрәнгән иде. Шуны күзәтеп, үзләренчә юрый гына башлаганнар иде, авылның теге башыннан гадәттәгечә шалбар балакларын оегына кыстырган Миңнегали картның килгәне күренде. Бер кулы белән атын җитәкләгән, икенчесе белән сыер куамы шунда. Тукта. Чатлы-чатлы мөгезле поши түгелме соң? Иртә язда авыл уртасына поши каян, ничек килеп керә алган? Ташу карарга җыелган халык дәррәү Миңнегали картка таба борылды. Менә, диде ул килеп җитүгә сулуы кабып. Күрше авыллар куып әлсерәткән, үзләре тоталмаганнар күрәсең. Бу мәхлук кая барырга белмичә безнең авыл урамына килеп кергән. Атканнар аңа, суярга кирәк тизрәк. Иткәшәйләр бит, иткәшәйләр, диде ул. Пошиның арт санына шап-шап итеп. Пошиның атлыгын сайын хәле бетеп бара иде. Ул халык басып торган урынга килеп җиткәнче 20-30 адым кала туктады да, бераз селкенеп торгач, гөрселдәп җиргә ауды. «Әни!» дип кычкырып җибәрде шунда бер бала. Халык кычкыручыны эзләп тавышка борылды. Карасалар, күлмәкчән генә Нәфисә басып тора. Әле ташу, әле поши белән мавыгып, алар кызның кайчан килгәнен күрми дә калганнар. Күрүләре булды, бөтенесе тиң авызларына су капкандай телсез калды. Ул арада Нәфисә поши янына килеп аны муеныннан кочаклап алды. «Җаным, үлә күрмә, хәзер!» дип сыртыннан сөя үзе. Ләкин поши соңгы сулышларын алып ята иде инде. Кызга бер тутырып карады да җан бирде. Аның ачык күзләрендә Нәфисә сурәте генә чагылып калды. Кызчык пошиның күзләреннән тәгәрәп чыккан яшьләрне сөртеп, кешеләр арасыннан әтисе белән әнисен эзләп кычкырып җибәрде. «Әни, үлде бит! Әти!» Фатыйма шунда гына хәрәкәткә килде. «Кызым,
Фатыйма тиз генә пәлтәсен салып, ялан эс чыккан кызының иңнәренә элде дә, аны күтәреп алып өенә йөгерде. Бәләкәй кыз: "Җибәр мине, әни, кайтмыйм", дип еласа да, әни кеше баласын юата-юата, үгетли-үгетли барыбер алып кайтып китте. Авыл халкы тиз арада телгә килде һәм Нәфисәне күрмәгәндәй, Пошины нишләтергә икәнен хәл итә башлады. Каракүл халкы урам уртасына кереп үлгән Поши гәүдәсен зират янына күмәргә булды. "Үләксә базына гына илтергә кирәк", дип кычкырды аксак хәләф. "Ит аласыңмы соң? Үзең илт", диде алмачуарын биетеп Зарифә. Үләксә базы авылдан шактый читтә урнашкан. Язгы ташулар үтмичә торып, анда юл төшәчәк түгел. Моны һәркем белә. "Зират артына гына күмсәк, сез ни диярсез?" диде Миңнегали карт, һәр вакыттагыча зирәклек күрсәтеп. Зират авылга терәлеп торганга, Пошины аның артына алып чыгып күмү кыенлыклар тудырмаячак иде. Шуңа да тиз ризалаштылар. Эшендә тиз тоттылар. Ташу уңайы белән җыелышкан ирләр бер очтан Пошины да күмеп кайттылар. Алар көрәк балталарын җыйнап, Поши кабере яныннан кузгалуга, Ләйлинур әби оныгы Әхмәтне ияртеп, кабер өстендә дуга кылып киттеләр. "Әбей", дип сорады Әхмәт, "Поши кеше түгел бит, ни өчен дуга кылырга кирәк?" "Мәхлук булса да җан иясе ул, балам. Җаны рәнҗеп китмәсен димен." "Хайваннар рәнҗи беләме?" Әхмәт Каракүлдәге һәммә бала кебек үк төрле җан ияләрен күреп үскән. Атлар белән дә, этләр белән дә дус күреп аралаша. Муйнак кушаматлы эте бараның, кечкенәдән бергә инде алар. Әхмәт кая барса, артыннан калмый ияреп йөри иде. Ул да картайды инде хәзер. Койрыгын көчкә сөйрәр хәлдә, шуңа да бик иярми, салам түшәлгән оясыннан бик чыкмый да инде. Әхмәт аның сабыйларча шатланганына игътибар итмичәрәк торса, юри үпкәләгәнен җаны тәне белән тоеп тора. Муйнакны һичбер вакыт кыерсытканы булмады, рәнҗетүдән курка иде. Ә менә симертеп суйган бызауларга, бәтиләргә, каз үрдәкләргә ничек карарга? Этләрне кешенең дусты диләр. Иң тугры җан иясе диләр. Кадерләп үстереп, суеп ашамаганга тугрылык саклый микән ул? Тегеләрен хәүф-хәтәрдән саклап, ашатып торганнан соң суйда аша инде. Рәнҗеме менә инде шулай булгач. Буларны уйласа, Әхмәт ит ашамас дәрәҗәгә җитеп пошына башлый. Әхмәтнең соравы җавапсыз кала, чөнки аның Ләйлинур әбисе хайваннар белән генә түгел, хәттәки табагачы белән дә тиң күреп сөйләшә. Олыгайган саен аның бу дөньяда рәнҗеп калмасын дигән җан ияләре генә түгел, әйберләре дә күбәя бара. Ул күптән инде ит ашамый. Кәҗәсеннән бер стакан сөт савып алса, тавыгы күкәй салса, аларга кат-кат рәхмәтләрен укый. Шуннан соң биргәнеңгә 1000 шөкер дип Аллаһка һәм аның Рәсүле Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә салават әйтә. Әхмәтнең әбекәе дугалардан кала да нәрсәдер белә кебек. Ул көннән-көн азрак сөйләшә, уйчанлана бара. Көннән-көн аның хәрәкәтләре җиңеләя. Дөнья кумый, киресенчә, артык әйберләреннән арына бара. Ләйлинур карчык оныгының бу соравына нәрсә дип җавап бирергә дә белми. Гомер узган саен аның бу фаны дөньяда кунак кына булуына инануы арта. Туганыннан алып, шушы көнгәчә Каракүленнән бер дә чыкмаса да, ул бу дөньяның һәммә җирдә бер төрле булуын, бөтен җир шарына бер генә кояш, бер генә ай булуын белеп яши иде. Шулай да бу җирдә байлык дип, дан дип яшәүнең мәгънәсен күрми. Тегендә алып китеп булмаган әйберләргә тора-бара бөтенләй истәлек яткәр итеп кенә карый башлады. Ә менә тегендә яңа гына җир куенына тапшырган Поши белән кайчанда булса очрашачагына иманы камил иде аның. Бер үк кешеләргә рәнҗеп китмәсен дип борчылды ул. Дугасында да күбрәк Пошиның җанына мөрәҗәгать итеп тәште. Әмма теге яктан җавапка охшашлы бер генә билгедә булмады. Билгеле соңрак килде. Язында ук сәерлекләре бар иде инде. Аңа Ләйлинур әби игътибар итте дә Миңнегали карт кына пошынды. Каракүлнең бал кортлары оясы белән кышны бик хәлсезләнеп чыкты ул елны. Кешеләре башта үзләренең умарталары гына шулай кышлаган мәллә дип, амшанникларында күзгә күренердәй сәбәп эзләде. Тапмагач, күршеләренеке белән кызыксындылар. Үзара зарланышканда һәр кайсының йөзенә аптырау билгеләре дә чыкты.
умарталарга ни булган соң? Мондый хәлнең булганы юк иде әле, нишләргә диештеләр. Миңнегали карт иренмәде, ихатадан ихатага йөреп, кортларны сәгатьләр буе күзәтеп йөрде. Алардагы хәлсезлекне йөрәге белән тойды ул. Алайда үзләре кар эреп бетеп, төннәрен салкын төшми башлагач, бакчаларга чыгарылгач, шәбәеп киткән кебек булды анысы. Юкка хәүфләндек бугай. Була торган хәл дип тынычланып калды Каракүл халкы. Мин туганда Каракүл гөрләп торган авыл булган. Әле бик нәни вакытымда ук капканың теге ягында яшәү дәрте белән тулышып торган хәрәкәт сизә идем. Ул хәрәкәт мине гел үзенә ымсындырып торды. Ләкин мин аны күрүдән, аңа кушылып китүдән мәхрүм идем. Чөнки мин булган җирдә һәр төрле хәрәкәт туктап кала. Һәм миңа телсез балбалларны гына күзәтергә насыйп була иде. Шулай да ул тормышны үлеп яраттым. Минем дә нәкъ шулай тулы канлы тормыш белән яшисем килә иде. Ул тормышның тәмен әллә кайсы күзәнәкләрем белән тоя белә идем. Каракүлдә бөтен кеше умарта тотса да, иң беренче булып балны Шакирҗан бабайлар аерта иде. Алардан соң китә, әле бер йортта, әле икенчесендә бал аерткан, балавыз кайнаткан тавышлар ишетелә, авыл өстенә черек төтене, татлы бал, эрегән балавыз исе тарала. Әмма беренче бал аерткан көнне бөтен авыл, олысы, кечесе, яше карты бергәләшеп көтеп ала. Шакирҗан бабай бөтен кирәк ярагын әзерли. Әклимә әби тәмле күмәч камырына баш куя. Таң белән алар ихатасында күңелле мәшәкатьләр башлана. Шакирҗан бабай рәт-рәт тезелгән умарталар янына чыгып китә. Һәр кайсы янында диярлек туктап тора, бал кыртлары белән сөйләшеп йөри. Әклимә әби камыр басып ипи пешерергә керешә. Иләгә табан авылга бал катыш, яңа пешкән ипи исе тарала. Ул көнне иртәнге якта бала-чага бал бабайның ихатасына якын килми. Шулай да аның былдырын күрерлек итеп кенә каршыда үскән өянкеләр тирәсендә кайнаша. Бал бабай яки бал әби былдырга чыгып басып, кул изәүгә аларга таба йөгерешә. Хәзер бал әби кетердәп торган хуш исле түгәрәк ипекәйне күкрәгенә терәп, телемләп кисәчәк тә, агач кашык белән бетоннан өр-яңа бал чумырып алып, ипигә ягып балаларга өләшәчәк. Бала-чага ашап туйгач, бал бабай гармуннарын алып чыга, башта тальянда, аннан кыңгыраулы яшелендә, аннан соң бөтенләй кичкенәсендә уйный-уйный бала-чаганы биетә. Дәртле бию кие минем күңелгә үзәк өзгеч бер моң булып ягылып кала. Менә шундый тәмле бәйрәм ясыйлар иде алар авылда. Бала-чага таралгач, бал әби мул итеп бал яккан ипи телемен миңа да китереп китә. Беренче тапкыр ул ипине ашаганым һаман да истә. Миңа дамы дип бик аптыраган идем ул вакытта. Чөнки үземнең башка балалар белән бер рәттән йөрмәвемә ияләшкән идем инде. Сиңа, дип сөенә әни. Ипикәйне иркенләп, валчыгын да кыймыйча тәмен белеп кенә ашыйм. Әнигә дә бирәм, ул үз өлешеңне үзең аша кызым, ди. Ләкин мин ашап бетермичә күзендә алмый карап тора. Әни бөтен җаны белән елмая ул минутларда. Кич белән безнең өйдә дә бәйрәм була. Илнур абый мандолинада уйный, мин биим, әни такмак әйтеп тора. Менә шушы бал яккан ипекәй кебек тоела иде миңа капка артындагы тормыш. Үзе йомшак, үзе кетердәп тора, үзе баллы. Ләкин көннәрдән бер көнне авылдан бал исе юкка чыкты. Миңнегали бабай безнең умарталар янында озак утырды бер чакны. Синекеләр шәплерәк, Мустафа. Шулай да кыланмышлары бүтәнчәрәк тоелды. Бер ишләре умарта авызына чыгалар да, көньякка карап очасы урынга умарта астына кереп куналар. Нишләп торалардыр алар анда? Һич аңларлык хәл түгел, дип бик хәүфләнеп сөйләде Миңнегали бабай әтигә. Әти гадәттәгечә дәшмәде. Соңрак әнигә генә: "Мин бер үзгәреш тә күрмим, сиңа ничек?" дигән булды. Әни дә әтинең гадәтләрен үзенә сеңдереп бетергәнгә: "Күз күрер, чебешләрне көзен саныйлар, бал аертканда карарбыз", дип кенә куйды. Шул көннән соң мин бал кыртларын көн сайын күзәтер булып киттем. Минем тагын бер шөгылем артты. Бал кыртларының умарта астына кереп иелешүен бик озак күзәттем.
аларны бал алып кайтмасалар, сакчы кортлар ояга кертмей икән. Бигрәк кырыс инде тәртипләре. Эштән буш кул белән кайтсалар, өйгә кереп тормыйча хәл җыялар да тагын китәләр. Шулай да төп шөгылем чишмә иде. Каракүлнең кичкенә генә инеше башланган чишмә безнең аяк эченә терелеп кенә ага. Умарталык аша юкәлеккә килеп керәсең дә, аның аша чыгуга инешкә килеп төртеләсең. Ул якта кеше кара сирәк йөри. Чишмәгә суга йөрмиләр инде. Су һәркемнең ишек алдына ук кергән. Ә минем иң яраткан урыным ул. Чишмә өстенә үк иелеп, әтинең дә кулашы җитмәстәй юан өянке агачы үсә анда. Карт инде ул. Мин туганчы уганы яшен сугып, икегә аерган, эче куыш. Мин еш кына шул куыш эчендә утырам. Берәүгә дә кымачауламыйм, үзем дә иркенләп уйныйм. Чишмә миңа капка артындагы теге хәрәкәтне алыштыра иде. Чөнки ул туктаусыз челтери. Ул һаман көлә-көлә ага. Аның янында мин дә көләм. Ә бер көнне бал кортлары янында озаграк йөрдемме, соңга калып кына төшсәм, чишмә пышылдап кына сөйләшкәндәй тынып калган. Гадәттә, чишмә тавышы көзгә таба гына шулай бер тынып ала торган иде. Әле җәй башкана бит. Күз күрер, дип уйладым мин дә әни сүзләре белән. Әмма чишмә тынганнан тына бара кебек тоелды. Бу турыда әтигә дә әйттем. Ул да төшеп, озак итеп чишмәне тыңлап торды. Кызым, борчылма, була торган хәл. Күптән инде яңгыр яуганы юк. Яңгырлар яуып үтсә, дип әллә мине, әллә үзен тынычландырды. Ул кичне озак итеп кояш баешы ягына офыкка карап торды ул. Офыктагы кояш бер дә яңгыр вәгъдә итәргә охшамаган иде. Яңгыр яумады ул җәйне. Каракүллеләр иртән торсалар да, кич ятар алдыннан да үләннәрне күзәтә торган булып киттеләр. Чык төшкәнме, төшмәгәнме? Һәр көнне айга карыйлар. Яңа ай туарга тиеш иде, кырын ятып туганмы, яны беләнме? Ничек итеп тула? Тулган айны болыт каплаганмы? Кояш баягында болытлар артына тәгәрәп кермиме? Радио, телевизордан һава торышын әйтә башласалар, авыл сәҗдәгә киткәндәй тынып кала. Кышкы бураннардан мул булып калган кар суының дымыннан туенып кына үскән арыш бодайлар кыска гына башак чыгарып, вакытыннан иртә саргая башлаганда, көтүлекләрдә сарык бәрәне элеп кабарлык яшеллек биткәндә, Ләйлинур әбинең дә түземлеге төкәнде. Килен балакайлар, кызлар, булай булмый, Пыши каберенә барып дога кылырга кирәк, диде ул таң белән көтү куганда. Көянтә чиләкләрегезне дә алыгыз. Бер йотым суга тилмереп җан бирде хайванкай. Алар барысы да ак яулыктан иде. Ләйлинур әби Пыши кабере янына тезләнеп дугалар укыды. Яшерәкләр авыл башындагы кыйыдан көянтәләп кабер тирәсенә су ташыды. Минем дә барасы килде анда. Ул Пыши минем өчен дә аеруча кадерле җан иде. Беренче тапкыр буран артыннан чыгып йөгергәндә үк очраган иде. Шуннан соң ул мине урман авызында көтеп ала торган булды. Якында килми, ерак та китми, озатып йөри. Киткәндә нарат төбендә аңа дип алып чыккан ипи катларын калдыра иде. Язгы ташулар төшкәндә кемдер аңа атты. Ничек кулы күтәрелгәндер. Мин тагын ялгыз калдым. Бу юлы һәр төрле храфатларга көлеп кенә карый торган аксак Хәләф абый да сүз әйтмәде. Карап торды да, кулын селтәп, аксак аягын өстерәп китеп барды. Аңа Миңнегали бабайдан кала башка ерләрдә иярде. Шул көнне кич телевизордан җил көнбатыштан яңгыр яуы көтелә дип хәбәр иттеләр. Хәләф абый шунда гына телгә килде. Аның Ләйлинур карчыкны каян белә икән ул синоптик дигәннәре, дип башлаган сүзенә җавап бирүче булмады. Узак итеп, буранлап яуды корылыктан соңгы беренче яңгыр. Юешләнәбез дип тормадылар, урам тулып кешеләр йөгереште. Икенче көнне иртән үк мин чишмәгә йөгердем. Ни хәл син? Дип сорауыма ул шулай ук пышылдап кына җавап бирде. Яңгырда түгел иде аның хикмәте. Шулай итеп, барысы да элеккечә дигән өметләрем акланмады. Ләйлинур әбиең мәрхүм булган, дип каршылады мине әни чишмәдән кайтуга. Нәрсә дип әйтергә дә белмәдем, гаҗәпләнмәдем дә бугай. Бу хәбәр чишмәдән күңелемә салып алып кайткан хәвефнең дәвамы кебек тоелды. Ләйлинур әбинең җиназасын капка артыннан гына күзәтеп калдым. Әмма беренче тапкыр минем шул кешеләргә ияреп зиратка барасым килде. Моңа кадәр
күрше-күлән бергә җыелып, шаулаша сабан туйга ашыгып киткәннәрен капка артыннан күзәтеп калганым булды, ләкин ул вакытларда мин Ләйлинур әбине озаткандагы кебек яман суламаган идем. Үтереп су эчәсе килгәндәге кебек бер мизгелгә дә кичектереп булмый торган теләк. Минем кешеләр янында буласым, аларны үземә каратасым килә. Уйларым белән бернигә дә карамый халык артыннан ияргә дип карар итсәм дә, аякларымны тыңлата алмадым мин ул көнне. Шуеннан коелган сыннар кебек җиргә береккәннәр. Әни, Ләйлинур әби анда үзе генә калдымы? Дип сорадым олылар кайткач. Зираттан тиз әйләнеп кайттылар ул көнне. Бәлки, миңа гына шулай тоелгандыр. Һәр хәлдә әти белән әни капкага кагылганда, мин урынымнан кузгалмаган идем әле. Ләйлинур әбинең җиназасы да үзе кебек тыйнак һәм артык мәшәкатьсез генә булгандыр. Мине күрүгә әнинең күз каралары ук киңәеп киткәндәй булды. Балакаем, балам, курыктыңмы әллә? Дип ул мине тизрәк кочагына алды. Юләр дә инде үзебез, кем инде үлем китем вакытында баланың үзен генә калдыра, дип үзләрен битәрләргә кереште. Әни минем соравны үзенчә шулай аңлады. Ә менә һәр вакыт җитди әтинең балтасына үрелгән кулы һавада эленеп калды. Юк, кызым, диде ул каядыр аяк астына карап. Ләйлинур әбиең ялгыз түгел анда. Ул карты Газиз бабай янына, әтисе белән әнисе янына китте. Әти шулай диде дә, берәүгә дә карамыйча гына балтасын алып, бакча артына төшеп китте. Без әни белән өйгә керергә борылган идек. Тәрәзә каршындагы миләш агачында утырган ак төстәге бер кошны күреп туктап калдык. Ул да төймә кебек шем кара күзләрен безгә төбәп карап тора иде. Әни, кара, нинди кош килгән безгә дип, әнинең итәгенә сарылдым мин. Гәрчә ул кошны әни дә шунда ук күреп алган иде. Әни тавышланма дигәндәй бер кулын күтәрде, шактый озак карашып тордык без. Кош ишетелер-ишетелмәс кенә бер чыркылдап алды да күккә күтәрелеп очып китте. Без өйгә кердек. Кич белән утларны сүндереп йокларга яткач, әни әтигә пышылдап кына булай дип сөйләде. Борылып карасам, миләш ботагына ап-пак бер кош кунган. Ак күгәрченгә дә охшаган үзе, әмма безнең якта андыен күргән юк иде әле. Бу гади күгәрченнән кечерәк кебек күренде. Күзләре шем кара, шундый акыллы итеп карыйлар. Ләйлинур әбинең җаны кайткандыр дип уйладым мин. Ләкин никтер Нәфисәгә карап тора иде бугай ул. Нигә икән? Нәфисә курыкмадымы соң? Бу әтинең тавышы. Ул бер сүз дәшмәде, бер сорау да бирмәде, ди әни. Мин курыкмадым ул вакытта. Куркырга кирәк дип тә белмәдем. Моңа кадәр берәүнең дә минем күзгә туры караганы юк иде. Ә менә Ләйлинур әбинең кошы карады. Минем өчен яңа рәхәт тойгы иде ул. Шуңа да аны тагын күрәсем килә иде. Ул җәйдә безнең авыл олыгаеп китте. Моңа Ләйлинур әбинең үлеме сәбәп булгандырмы, әллә җәйнең бөтен ямен алган корылык сагышландырган идеме? Әмма авыл өстенә күзгә күренмәс, әмма күңелгә сизелерлек бер төрле сарылык ягылып калган кебек булган иде. Ул елны Илсур абыем хәрби хезмәтен тагын да ярак көн чыгышта дәвам иттерәчәге турында хат язып, әти белән әнине хафага салды. Бер дә кайтып китәргә җыенмый бу бала. 2 ел бит инде күзгә күренгәне юк дип, üzülеп елады әни сагынуына түзә алмыйча. Әти гадәттәгечә дәшмәде. Илнур абыем мәктәпне тәмамлап, алтыннан куйган сап-сары медален кесәсенә салгач, башкалы тарафларына карап юл тотты. Табиб булам, дип китте. Киткәндә миңа тырышып укырга кушты. Укыйтыр, мин барыбер синең арттан кайтачакмын, диде. Әни аның беләгенә асылынып, җибәрмим, китәрсең дә кайтмассың кебек, дип еласа да, абыйның китми калалмасын да яхшы аңлый, әмма үз-үзен белештерми бәргәләнә иде. Әти моңа озак түзеп тора алмады. Үләргә җыенмыйсыңдыр бит. Тукта хәзер үк. Күз яшьләре белән озата торган җиргә китми ул, дип каты гына әйткәч, әни дә үз-үзен кулга алып, тавышсыз гына үксергә кереште. Әллә әнине кызганудан, әллә абый белән аерылышу сагышыннан мин дә еладым. Әти абыйны район үзәгенә кадәр автобуска илтергә дип Жигулиен кабызып, әни аларга озатырга чыгып китүгә, мин арт капкадан чишмәгә йөгердем.
Абый белән Камил абый да китте. Алар икесе бергәләп имештер медицина институтында укып, зур гыйлемнәргә ия булачаклар да Каракүл авылындагы бер кызга ярдәмгә кайтачаклар иде. Чишмәгә түкми-чәчми шушыларны сөйләп бирдем. Аның үз хәле хәл, тавышсыз гына агуын белә. Элекке кебек йөгерек шилтерәве булса, бәлки мине тыңлагандыр, ишеткәндер дияр идем. Абылай ул миңа битараф кебек тоелды. Нишләтим соң мин сине, Чишмә? Син дә мине ташларсыңмыни? Әни мине әллә ничек? Дорфа каршы алды. Кайда йөрисең син, кызый? Диде ул миңа карамый гына. 40 эш 40 җирдә кырылып ята. Булышым дияр идең бераз. Әни ишек алдын тутырып йөргән каз үрдәк чебешләренә җим сала. Хәрәкәтләре элекке кебек сыгылмалы түгел, гүя терсәк очлары белән һавада сынык-сынык эзләр калдыра. Әнинең миңа булай кырыс итеп дәшкәнен моңа кадәр бер дә ишеткәнем юк иде. Куркып түгел, аптырап калдым. Ялгыш әйтә дип уйладым. Чишмәгә төшкән идем, дидем. Нәрсә калган анда? Су алып кайтыр идең ичмасам. Төшкәч. Йөрисең, юкны бушка аударып. Әни, булышыммы? Юк. Бар, өйгә кер, өстәлне җый. Табак савыт юарга да ярамыйсың. Бу безнең әни түгел иде. Әмма бусы минем генә әни иде. Абыйлар белмәгән, алар танымаган. Өйгә кереп, Илнур абыйны озатыр алдыннан әзерләгән табынны җыярга керештем. Тырышып һәр тәлинкәне, һәр йомырны, һәр кашыкны чиста булсын дип юдым. Чиста су алып чайкадым. Йомшак тастымал белән сөртеп урыннарына тизеп куйдым. Менә әни керер дә күрер. Нәфисә кызым зур үскән, кул арасына керә башлаган дип, гадәттәгечә алдына алып яратыр дип тырыштым. Мин инде эшләрне бетереп диванга утырдым да, карашымны ишеккә төбәп күз дә йоммый әнине көтәм. Ә ул юк та юк. Бер хәл булды микән әллә дип, тәрәзәдән тәрәзәгә йөреп карап чыктым, күренми. Чыгар идем. Анда ул һаман терсәкләре белән һаваны ярып, каты басып, кош-кортка җим салып йөридер кебек тоелды. Мин һаман диванда утырам. Мине янә теге ак таплы ялгызлык били башлый. Мин янә тапка әйләнәм кебек, тезләремне кочаклап утырам, аннары шулай ук итеп кырын ятам. Күзләремне йомам. Дөнья каядыр билгесезлеккә таба чигенә башлый. Әни, син кайда дигән сорау гына кала. Әтинең машина тавышына уянып китәм. Бираздан алар әни белән сөйләшә өйгә килеп керәләр. Мин сикереп торып, аларга таба йөгерәм. Әни ашыгып кына янымнан узып китә, аның каравы мин шул мизгелдә әти кочагында калам. Нәфисәбез үзебезгә генә хәзер, ди әти, колагы артыма борынын терәп тирән итеп чәчләремне исни. Әтинең сүзләре минем көндезге куркуларымны сөртеп алганда итә. Ялт кына борылып әнигә карыйм. Тик ул әтине ишетмәгән бугай, җавапсыз кала. Минем өстәл җыештырып куюыма да игътибар итмәде бугай. Суыткычтан ашны алып, газ плитәсенә җылтырга куеп маташа. Әтинең кочагыннан ычкынгач, әни янына йөгереп барам. Әни, чиста булганмы? Ул дәшми генә миңа тәрәзә төбендә юылмый калган салат савытын күрсәтә. Күзләренә карыйм, салкын. Икенче юлы юармын. Ярар, үзем юам. Аша да ятырсың. Кадер кичәсе түгел, ди ул. Юк, бу чыннан да минем әни түгел. Юк, минем ашыйсы да килми, йоклыйсы да килми. Миңа әнинең элеккеге җылы карашы гына кирәк. Бәлки бүген абый киткәнгә борчылып, үз-үзен җиңә алмыйдыр. Иртәгә барысы да элеккечә булыр дип, йокым килмәсә дә урынга менеп ятам. Аңа кадәр әнине ачуландырмас өчен ул салганны сүзсез генә ашап куям. Әни бераз йомшарса да, элеккечә үк мин дип өзелеп тормаска әйләнде. Абыйны илтә киткән җиреннән әти яңа эш табып кайткан. Ул балта чүкечләрен җыйнаштырып, иртәгесен үк юлга кузгалды. Атна 10 көнсез кайтып булмас, диде киткәндә. Үзе көзләр җиткәндә генә уч тутырып акча эшләп кайтты. Берәүдә балта эше бетүгә, икенчеләре көтеп кенә торган икән. Без әни белән икәү генә калдык. Мин хәзер кул арасына керә торган зур кыз. Әнинең терәге булып киттем. Ә ул кышка малларга азмы күпме ризык булыр дип, иртәдән кичкә кадәр болында печән чаба. Киткәндә әти печән эшләп торма быел, сатып кына алырбыз дисә дә, әни үзенең җәйләрен печән эшләмәй генә үткәрүне күз алдына да китерә алмый иде бугай. Бер көнне дә капка ашагына Кәримәттәйгә: "Эй, ничек печән эшләмәй каласың ди инде? Аннан башка җәй буламыни?" дип әйтеп тора иде.
Мин исә җәйнең озын көн буена шишмә тирәсеннән кычыткан алып кайтып төям, кыш-кортларга җим бутап бирәм, көндезләрен бакчада шу бутыйм, кичен түтәлләргә су сибәм. Ишек алды чүбен себереп түгәм, җиләс һава эзләп, эссе кояштан качып, әрле-бирле сугылып йөргән тавыклар көн сайын баскыч төбенә килеп тиякли, алар артыннан юып алырга кирәк. Әти белән абыйлар өйдә булмагач, әни бәлеш тә, пәрәмәч тә пешерми. Икебез генә ашаганнан калган савыт-саба күп түгел. Аларны җәһәт кенә юып куярга күнектем. Һәр көн шундый мәшәкатьләр белән үтә. Кайбер көнне чишмә янына төшкәч, аның белән сөйләшергә, умарталарымна әйләнергә дә вакытым кала. Миңа инде чишмә белән сөйләшүләр, өянке куышында утырулар гына җитми башлады. Мин хәзер чыннан да зур үстем дип, чишмә аша сикерәм дә, басу яклап урманга таба йөгерәм. Битне җилгә куеп, яңаклар яна башлаганчы йөгерәм андый вакытта. Аяклар мамык кебек йомшарганчы. Ул якта кешеләр сирәк йөри, гадәттә. Шулай берсендә иртәнге эшләр тамамлануга урманыма барып кайтырга дип чыктым. Еракта ук атлар утлап йөри. Бер аягына аксабрак булса да тиз-тиз атлап Миңнегали бабай китеп бара. Аны еш кына шулай ерактан күрәм. Ул көн сайын авылны берничә тапкыр урап чыга. Кайчак ул да мине күрә. Күргәндә ерактан ук кул булгый. Бу юлы күрмәде. Мин аны туктап, озак итеп күзәтеп торам. Башкалар кебек булсам, гел аңа ияреп йөрер, куса да китмәс идем дип кызыгам. Әнә, бер түгел, алар икәү бара имеш. Миңнегали карт белән Нәфисә бала. Икәүне күзәтүчегә дә күңеллерәк булыр иде. Миңнегали бабайга да, миңа да. Туктаусыз сөйләшер идек, ул сугышта күргәннәрен сөйләр иде. Тукта, ни булды? Миңнегали бабай бераз барды да кинәт чайпалып китте. Алпан-тилпән бер-ике адым атларга маташты. Һәм тотынырга нидер эзләгәндәй кулларын бутап алды да җиргә ауды. Үлән арасыннан күренерлек тә түгел. Уфыкта тере затлардан атлар гына калды. Үлде микәнни? Бу турыда тиз генә кайтып әнигә җиткерергә кирәк иде. Ул авылдан ярдәм җинап алып килер иде. Бәлки үлмәгәндер дә әле. Шушы уй аякларымны җилдәй җитез итеп Миңнегали бабай янына алып китә. Ни булса шул. Килеп җиткәндә бабайның куллары суынган иде инде. Суламый да бугай. Аның каравы минем йөрәк чыгардай булып тибә. Чит кешене булай якыннан беренче күрүем. Миңнегали бабайның сынын гына танып беләм. Тотар җыерчыклардан торган кара тут йөзле икән ул. Калын куе кашлы, зур борынлы булган. Сакал урынында сирәк кенә ак төкләр. Минем йөрәк күкрәк читлегендә дөп-дөп тибә. Миңнегали бабайныкы да шул тирәдәдер дип, кулымны күкрәгенә куеп тыңлап карыйм. Сизелми. Колагымны куям, ишетелми. Шул чак баш очында ак канатлы кош пәйда була. Бер-ике әйләнеш ясап очкач, якын ук килеп куна да, шым кара күзләре белән миңа карап тора башлый. Таныш кошны күрүемә сөенеп куям. Килдеңме? Кош миңа тоттырмый. Бабай яныннан да китми. Минем аяклар янә таш белән бастырып куйган кебек бер адымда атламас була. Миңнегали бабай, зинһар, алай итмә дип эчтән генә ялварам. Күзләргә яшь тула. Нинди кешесең мин? Кем мин? Бөтен дөньяга ачуым чыга. Җанымны рәнҗеш нәфрәт баса. Бөтен көчем белән Миңнегали бабайның күкрәгенә басам. Аның күкрәген ачып, йөрәген аласым килә. Алышыр идем йөрәгемне аныкы белән. Нигә кирәк миңа бу йөрәк? Илнур абый, йөрәк туктаса кеше үлә дигән иде. Менә Миңнегали бабайның да йөрәге туктаган. Җансыз ул. Бир миңа җансыз йөрәгеңне дип, йылый-йылый мәрхүмнең күкрәген төям икән мин. Миңнегали бабай күзләрен ачкан да миңа карап тора. Дәшми, дәш алмый билгеле. Кинәт кулларымны артыма яшерәм, шым булам, еларга да куркам. Үлмәгән бит. Үлмәгән икән ул. Шулай дия-дия өйгә йөгерәм. Әмма кайтып җитәрәк тынычланам. Әнигә сөйләргә өлгерми калам. Ни гаҗәп, идә юк икән ул. Кая барып, кемгә әйтим дип аптырап калам. Янә Миңнегали бабай янына чыгып йөгерәм. Ни булса шул. Чишмәне узып авылдан чыгып җитүгә, Миңнегали бабайның атына атланып, берни булмагандай кайтып килүен күрәм. Яңа гына минем белән булган хәлләр әйтерсең лә төштә генә узган. Тукта, чынлап та төш күрмәдемме соң мин? Бераздан әни дә кайтып керде.
Кәефсез, хәтта күзләре кызарып тора. Ул минем янга ук килде дә, нәкъ элекке кебек алдына алып утырды. Миңнегали бабай атына атланып кайтып, өендә җан биргән, диде ул тыныч кына. Гүя көндәлек хәбәрне җиткерә. Соңгы сүзе Нәфисә булган. Нәрсә әйтергә теләде икән? Шунда аңа төшемнеме, әллә өнемнеме сөйләп бирергә дип ачкан авызымны ябарга туры килә. Үлгән иде, суламый иде, суынган иде. Теге ак төстәге кыш килгән иде. Мин аны төя-төя еладым да, ул терелде дисәм, ышанмаса, ачуланса, әмма тагын кем белән бүлешә алам мин күргәннәремне? Әни, мин күрдем аны. Яланда. Ул үлгән иде. Әнинең күз каралары зурайып китте. Байрак кына Миңнегали бабай белән булган хәлне әнигә бәйнә-бәйнә сөйләп бирдем. Шуннан соң әни мине каршына бастырды да, күземә туп-туры карап болай диде. Бу турыда берәүгә дә сөйлисе булма. Хәтта әтиеңә дә, абыйларыңа да, ишеттеңме? Һәм моннан соң еракка китеп чыгып йөрисе булма. Әнинең бу сүзләреннән соң минем бер куркуны икенчесе алыштырды. Мин бит Миңнегали бабайга яманлык кылмадым, киресенчә, аңа ярдәм итәргә теләгән идем. Әни, нигә берәүгә дә сөйләргә ярамый? Кызым, Нәфисә, син гаепле түгел, ләкин кешеләр төрлечә уйларга мөмкин. Алар синнән курка, кызым. Ул көнне әнигә тагын бер сорау бирдем. Әни, мин кем? Әни җавап бирмәде. Шул көннән соң ул янә безнең әнигә әйләнде.